5 көнлек уку, 1 сәгатьлек йокы, кәрәзле телефоннарны тыю. Яңа уку елы мәктәпләргә үзгәрешләр алып килә. Яңа таләпләр файдалы булырмы, зыянлымы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Еңеле кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез төймәләр ашада белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак ул нейтралитет билгесе. Белгәнебезчә, 1 сентябрьгә вакыт күп калмады. Безне инде әйтеп киткәнчә күп үзгәрешләр көтә. Кайбер регионнарда бу инде кергән. Бездә әле уйлану мәсьәләсендә менә ниндирәк үзгәрешләр булачак һәм сез ул үзгәрешләргә ничегрәк карыйсыз? Уку елы әлбәттә башлану ул һәр вакыт дулкынландырырга шәйме, айрыша ата-аналар, балалар өчен, 1 һәм 11 сыйныфлар өчен. Инде мәктәп, бүгенге көндә һәрбер мәктәп әзер, чөнки мәктәпләр укуга кабул ителде һәм инде хәзер менә әзерлекләр тәмамланды дип әйтеп була. Нәрсә дип әйтим? Ел дәврында бик күп сораулар күтәрелде мәктәп темасына кагылышлы, 5 көнлек уку турында да бу күп сөйләштек. Әлбәттә моның уңай һәм тискәре якларын билгеләдек. Бүгенге көндә ул нинди хәлдә дисәк, безнең Казанда һәрбер уку йорты, белем йорты үзе хәл итә торган була. Ләкин 5 көнлеккә каршы ни өчен? Чөнки ул ана телен кыскартуга китерә. Шуңа күрә инде без шәхсән үзебезнең гимназиябызда без 6 көнлек укуны калдырдык. Башкортстанда быелдан керәчәк менә бу 5 көнлек уку. Безнең ата-аналар да аларга карап ничектер чаң какмасмы? Шуң какмас, чөнки бу инде аңлату эшләре алып барылды. Чынлап та без бит инде бер яклыгына карыйбыз. Чөнки авыр хәлле гаиләләр бар. Әйеме, мин әйттем, мин аны бер тапшыруда алар әле ял көне дә балаларын мәктәпкә китерерләр иде. Шуңа күрә 5 көнлекнең уңай яклары белән тискәре яклары да бар. Ләкин тагын бер кат әйтәм, ул кыскартуга китерә. Ул инде сәламәтлеге өчен файдалы булса да, балалар инде үзләре генә калырга мөмкин. Чөнки шимбә көнне эшләүче ата-аналар да аз түгел. Шул уңайдан, менә тагын бер кат әйтәм, бүгенге көндә бу мәктәп карамагына калды. Шуңа күрә һәрбер мәктәп үзе хәл итәчәк һәм шушы 5 көнлек өчен һәр мәктәп үзе җавап бирәчәк. Ничек итеп алар укыту планнарын төзеделәр һәм ничек алар аны гамәлгә ашырачаклар икән. Медальнең ике ягы булган кебек, монда әлбәттә инде уңай фикерләр дә була һәм тискәре фикерләр дә. Сез ничегрәк уйлыйсыз? Мәсәлән, менә мин бу 5 көнлек укуга карашым шундый. Бу инде башлангыч классларга, башлангыч сыйныфларга, садиктан, яслидан гына чыккан балаларга мәктәпкә кирип китер өчен бу бик кулай, бик уңайлы булыр иде. Дөрестән дә әтиәниләр эштә, ләкин инде анда берничә генә сәгать бала үзенчә дә ял итеп, үзенчә көнен үткәрергә мөмкин. 5 сәгать, 5 көнлек уку кичкенә класслар өчен ул бик әйбәт миңа калса, бик килешәм мин ул фикер белән. Бары тик башлангыч класслар өчен генә дип. Күбрәк башлангычлар өчен булса инде, чөнки уку турында сүз барганда ул башлангыч классларга гына кагыла, һәм бүгенге көндә ул 1 сыйныфлар, алар 5 көн укыйлар. Нәрсә хисабына? Монда бит инде барыбер кайсыдыр фәннәр зыян күрәчәк. Сезнеңчә менә нәрсә хисабына моны башкарырга мөмкин һәм бу тормышка ашырылыр әйбер? Минем уйлавымча, менә бу әгәр дә 5 көнлекне керткәндә стандартны гомумән яңадан карарга кирәк. Укыту планнарын яңадан карарга кирәк. Чөнки мәсәлән татар теле 1-4 сыйныфларда атнасына 3 сәгать икән, 4 сәгать икән, әлбәттә иң әүвәл Мәскәү кыскартыр ул татар телен. Шуңа күрә дә менә бу 5 көнгә калу минем мәсәлән бөтенләй дә каршы. 1-4 сыйныфларга да мин каршы ни өчен? Чөнки 1-нче чириктә алар 3-4 дәрес укыйлар. 2-нче, 3-нче чирикләрдә алар 4 сәгать укыйлар, 4 дәрес укыйлар. Әгәр дә инде менә тагын системага кертәбез дисез, 1 сәгать йокыны кертү. Менә тагын бер мөһим үзгәрешләрнең берсе. Мөһим үзгәрешләрнең берсе, менә ишеткәнемчә, башлангыч сыйныфларга, 1-нче сыйныфларга уку, йокыны кертү 1 сәгать. Мин аны мәсәлән күз алдан директор булып эшләдем 10 ел. Мин зауч булып эшләдем бик күп еллар. Мин күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки аның өчен йокы бүлмәсе кирәк, аның өчен алар янында психолог кирәк, аның өчен алар янында берәр дежур укытучы кирәк. Вакытында яткырып, вакытында торгызып балаларны, чөнки йокыдан уянганда бала бик авыр уяна. Менә аны да исәпкә алырга кирәк. Былай әйткәндә, 1 сәгать йокы балага ул
исәнлеген арттыру, аннарысын бәлки активлыгын күтәрү дә мөмкинлеге булыр иде. Ләкин бу исемлектә бар. Безнең Роспотребнадзор белгечләре әйтүенчә дә бу төп мәсьәләләрнең берсе. Надир әфәнде, сез килешәсезме? Минемчә, беренчедән балага нәрсә кирәк, без шуны уйларга тиеш. Нәрсә анда кроватлар кирәк, акча кирәк, системаны үзгәртергә кирәк дип аны уйламаска тиеш. Балага бер сәгать йоклау кирәк булса, аны ясарга тиеш без. Әгәр балалар өчен 5 көнлек уку атнасы уңайлырак, без аны ясарга тиеш. Нишләп без уйлыйбыз, анысы кирәк, монысы кирәк, аны теге эшләп булмый дип. Чөнки минем шул темага 5 көнлек уку атнасына позициям шул, без 5 көн, 6 көн аны гына уйларга гына түгел, гомумән системаны алыштырырга кирәк. Минемчә, безгә шул 1 ел җитми. Мәктәптә 11 ел балалар укымаслар, 12 ел бәлкем укырга тиешләр дип. Чөнки монда берничә проблема тагын барлыкка килә. Безнең 16-17 яшьлек балалар мәктәпне бетереп, гомумән белми нәрсә алар тели, кая барырга бөтенләй белмиләр. Күбесенчә. Мен мәктәптә инде бик күп ел эшлим. Үзем дә мин 16 яшемдә бетереп шул мәктәпне мәсәлән. Аннары университетка кирип кенә шул сораулар турында күбрәк уйлый башладым. Сезнеңчә, 1 ел алдан кертергә кирәкме бу өстәмә елны? Әллә инде мәктәптән соң әле кеше һөнәр сайдыра алдымы? Мен аңлыйм, бу күбесе бәлкем риза түгел, но соңрак. Чөнки бик иртә без мәктәпне бетерәбез. Башка илләрнең тәҗрибәсен карасак, анда 17 яшьтә беркем дә бетерми. Һәм инде шул 18-19 яшьлек балалар дип әйтеп дә китә алам. Алар инде шул практиканы үтеп әзгенә, алар инде аңлый. Нәрсәне алар яраталар, нәрсәне яратмыйлар. Һәм психологтан да сорап китәсе килә бу очракта. Безнең балалар мораль һәм психологияктан әзер буламы? Менә 1нче класска кергәндә балалар бакчасында бер төрле әзерлек, ашау да бар, йоклау да бар, һәм алар бәлки ниндидер стресс кичерәләр 1нче сыйныфта. Менә бу үзгәрешләр сезнеңчә ничегрәк тәэсир итәргә тиеш? 1нче сыйныфка бала психологик яктан әзер булганда, физик яктан да аңа мондый стресслар юк. Бераз гына стресс була ул. Чөнки ул 2нче статуска күчә, укучы статусына күчә. Менә безнең күп кенә балаларыбыз балалар бакчаларыннан 6 яшьтә 5 айда укырга бирәселәр килә әтиәниләрен. Бу очракта мин әйтер идем юк дип. Чөнки әле баланың баш мие өлгермәгән уку процессына күчергә. Һәм инде балалар күбесе китергә тели балалар бакчасыннан йокламас өчен. Аларның йоклыйслары килми балалар бакчасында. Менә бу мәктәптә йоклау турында килгәндә, аларның йоклыйслары килми, бәлки бу 2 сәгатен башка берәр төрле ял сәгатенә алыштырырга кирәктер дип уйлыйм. Ниндидер уен мәйданчыклары ясап, аларга ниндидер менә зона. Сөйләшкәндә гомумән бу тема ул озайтырган көн кысаларында гына булырга мөмкин, һәм инде чынлап та стандарт таләпләре буенча 1нче сыйныф баласы мәктәптә йокларга тиеш. Бу шундый таләп бар. Ләкин сез әйткәнчә, хәзер һәрбер мәктәпнең мондый мөмкинлеге юк. Мөмкинлек, уңайлыклар, әйеме, менә шушылар булганда, тиешле мәйданы булганда гына мәктәп моны инде булдыра ала. Бүгенге көндә мондый мәктәпләр юк түгел, бар. 1нче сыйныфта йоклаган мәктәпләр бар. Сезнең мәктәптә ниндирәк чаралар күрелә? Безнең мәктәптә андый мөмкинлекләр юк, чөнки безнең мәйдан да юк, андый мөмкинлекләр юк һәм уңайлыклар юк. Моны инде комплекслап карарга кирәк, чөнки балага тынычлык бернинди тавышта ишетелмәсен, әйеме, моның өчен яңадан төзелгән мәктәпләр булырга тиеш һәм бу ягы каралган булырга тиеш. Балаларны мәсәлән әлеге дәресләргә әзерләү буенча ниндидер бәлки махсус чаралар да кулланырга кирәктер. Балалар уянып бетсен өчен һәм мәктәпкә әзер булсын өчен. Мәсәлән, без укыган гимназиядә, 2нче гимназиядә, анда иртән дәресләр башланалдан яланаяк йөгерү бар иде, андый дәресләр. Менә буларга сезнең карашыгыз, Надир да шул ук гимназиядә укыды, 2нче гимназиядә. Сез ничегрәк уйлыйсыз, бу кирәк гамәлләрме? Һәм менә мондай альтернатив йоклаудан тыш, әгәр дә шартлар юк икән, нәрсәләр эшләтергә була? Бу безнең үзебездә дә бар, ул иртәнге якта балалар спортзал буенча йөгереп узалар. Бу әлбәттә баланы инде ничектер физик яктан уяту. Ул барыбер әле уянып җитмәгән, аны йөгерергә дә кирәкми. Бар безнең төрле күнегүләр. Тренинглар белән дә точный массаж дибез бит инде. Алар кулланыламы мәктәптә бүген? Кулланылырга кирәк, ул кулланылмыйдыр. Сәгать 8-дә балалар иртәнге зарядкага җыелалар. Иртәнге зарядка белән алар уянып китәләр, рәхәтләнеп
Аны Укуларын иртән генә дәвам итә кирәкми, алалар. тагын бер Динамик ике дәрес паузалар, биткән, дәрес озын биткән сайын тәнәфесләр, кирәк менә ул. болар барысы Озын да бар. тәнәфестә бит инде уеннар уйныйлар балалар арасында, коридорда Уеннар бара. уйнау хәзер белмим бармы икән мәктәпләрдә. Уеннар Бер уйнау авыл бар, мәктәпләрендә, әгәр дә безнең кулларында мәктәпләрдә әлегедә баягы кәрәзле Телефон телефон булмаса, булмаса, алар уен уйныйлар. Алар менә минем үземнең шәхсән ике балабыз безнең үсеп килә, икесе дә мәктәптә. Менә алар телефон белән китәләр икән мәктәпкә, шул көнне алырга барганда карыйсың, берсе телефонга кодалган, калганнары өстенә иелгән, күргәне күрә, кысылып, менә шулай итеп Менә шул өстенә иелешеп Телефон мәсьәләсе аерым. Хәзер без аңа тукталабыз. Әйе. Әлбәттә, соңгы араларда гына түгел, бу мәсьәләне һәр вакыт агыша күтәрәләр. Һәм менә соңгы көннәрдә тагын бер яңалык булды. Ул телефоннарны тыю яки шикләү. Сезнеңчә, мәктәпләрдә укучылар килгәндә кәрәзле телефоннарны алардан тыярга кирәкме? Әллә инде махсус тартмачыкларга җыеп, куядыр куеп, дәресләр вакытында гына бирмәскә дигән фикердәмез. Мәсәлән, сезнең менә районда әлеге мәсьәләне ничек хәл итәләр? Шуннан да балаларга мәктәптә кәрәзле телефон бернигә дә кирәк түгел дип уйлыйбыз без коллектив белән. Шуның өчен ата-аналар белән иң беренче уку ел башында җыелышта сөйләшәбез. Һәм инде балалар үзләрен иртә белән килгән телефоннарын сыйныф җитәкчеләренә тапшыралар. Һәм дәресләр беткәчтен ала телефоннан алалар да тыныч кына өйләренә кайтып китәләр. Әгәр дә инде әти-әнигә укытучы белән сөйләшергә, аралашырга кирәк булса, алар укытучыга шалтырата алалар, директорның урынбасарларына, шулай мәктәптә стационар телефон Бу закон ягыннан тыелмаган әлегә. Ләкин сез үзегез шундый кагыйдәгә кертәсез. Ата-аналар үзләре ризалаштылар, үзләре шундый карарга килделәр. Башлангыч сыйныф укучылары безнең телефон бөтенләй алып килми. Хәзерге вакытта 21 гасырда безнең технология вакыты, технология гасыры, безнең күбесенчә дәресләрдә шул телефоннарны куллану булырга тиеш. Бала аңларга тиеш. Мин шул телефонны, мәсәлән, мәктәпкә алып барам, чөнки минем дәрестә аның белән кызык. Анда хәзер бик күп уеннар да бар. Мин шул зур класс 11 класслар эчендә шул уеннарны үткәрәм. Һәм минем, мәсәлән, бер дә бала шул телефонны теге кулланмый кирәк булмаганда. Ул тел мәсьәләсе дә кебек. Ул гаиләдән булырга тиеш. Біз балаға аңлатмасак, шул телефонны кайчан аны кулланырга, кайчан син аны кулланырга тиеш, шул теге тартмаларга телефоннарны куеп, без балада негатив реакцияны тудырабыз, минемчә. Ул әгәр дә ул гаджетлар, телефоннар дәрестә кирәк икән, ниндидер тема узырга, бу әлбәттә алдан корала, алдан кисәтелә, бала моңа әзер булып килә, шулаймы? Ә менә балалар кызганычка каршы тиешсез әйберләр белән үз башын тутыралар, и аларның инде менә теманы үзләштерер өчен, аның менә монда хәзер игътибары монда калды, телефонда, ул анда эшләп бетермәде, ә укытучы аңа кисәтү ясый. Менә шушындый хәлләр булмасын өчен әлбәттә телефоннарны менә шулай тартмаларга җыю, аларны алып килмәү, ул очраклар инде һәрбер мәктәп шулай ук үзенчә хәл итә, һәм алар ул гамәлгә кертелгән. Урталыкны ничек табырга монда? Төрле стандартлар булганда, менә ничек хәл итәргә? Һәр мәктәп үзе хәл итәргә тиешме? Түгел, телефон этикет. Үзеңне тоту, телефонны кайчан кулланырга ярый, ярамый дигән нәрсә булдырырга кирәктер инде ул. Аны гаиләдән тәрбияләргә кирәк балага. Но мәктәптә телефонны куллану дигән нәрсә, мин каршы аның өчен психолог буларак. Мин әйтеп 3-4 ел элек без Кытайда безгә тәҗрибә уртаклашу максатында Кытайда булырга туры килде. Һәм менә анда без ничә мәктәптә булдык, ялгыш кына да телефон тоткан бала очрамады. Анда беләсезме, сыйныфларда 60-ар укучы укый. Берсенең дә ялгыш кына телефон алганын күрмәдек. Һәм алай гына да түгел. Хәзер без шундый модага киттек, интерактив такталар, нәрсә генә юк, компьютер, техникалар белән шыплап тутырдык мәктәпләрне. Әлбәттә бу яхшы күренеш. Ләкин кызганычка каршы нурланыш дигән әйбер бар. Менә Кытайда компьютер кабинеты, гомумән ул аерым кабинет кына түгел, аерым бина. Франциядә да узган ел тыйганнар, әлеге телефоннарны куллануны, башка мәсьәләләрне без рекламадан хәл итәчәкбез. Татарстан Яңа телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы рекламага киткәнче без кәрәзле телефоннарны кулланумы, кулланмау мәсьәләсенә тукталган идек. Һәм кызыклы гына соннар да бар, сораштыру нәтиҗәләре буенча. Хәтта ата-аналар да һәм укытучылар да әлеге гамәлне хуплый. Мәктәп укучылары да 68% моның белән килешә икән. Аларны тыярга кирәк дигән. Һәм безнең әле махсус видео да бар. Чит ил тәҗрибәсен тыңлап китик, аннары дәвам иттерербез. Төркиядә уку елына әзерләнү процессы безнекеннән бик каты аерылмый. Беренче сыйныфка баручы укучылар шулай ук язарга, укырга, санарга белергә тиеш.
Шулай әтиәниләр китап, дәфтәр кебек уку әсбаплары ала. Бары бер аерма форма мәсьәләсе. Бездә бит инде укучы формасы дигәч пиджак, шалбар, күлмәк кебек әйберләр күз алдыбызга килә. Инде Төркиядә укучы формасы толстовка, футболка кебек уңайлы әйберләрдән гыйбарәт. Инде олырак сыйныфларда укучылар исә менә хәзер җәй көне үй эшләрен эшлиләр, шулай итеп уку елына әзерләнәләр. Әлбәттә, дәүләт һәм хусусый мәктәпләрдә, ягъни түләүле мәктәпләрдә ситуация аерыла. Мәсәлән, түләүле мәктәпләрдә нагрузка зуррак була. Шуңа күрә инде бер шундый гомуми бер система юк. Менә монда шулай ук бер мөһим мәсьәлә күтәрелде. Балаларны мәктәпкә әзерләү темасы. Һәм нинди формада йөрергә тиеш бүген укучылар? Элек кайбер мәктәпләрдә бар иде ул бердәм форма системасы. Казанда да һәм районнарда да. Хәзер хәлләр ничегрәк һәм хәзер кирәкме әлеге форманы бердәм итү һәм балаларны шул рәвешле тигезләтү? Ничек уйлыйсыз? Бу форма балаларны бердәм итү өчен бик кирәк. Безнең мәктәпләрдә ир-егетләрдә мәктәп формасына йөри, барысында бер төсле, кызларда бер төрле формадан йөри. Беләсезме, форма әлбәттә кирәк. Чөнки менә ул бит инде без үзебез спорт белән шөгыльләнгәндә бер кием киябез. Менә сез үзегез күз алдыгызга китерегез әле. Әгәр дә бала спорт формасында килә икән, ул үзен барбыр ничектер башкачарак хис итә. Әгәр дә инде без костюм киеп килә икән, ул ниндидер аны, димәк, нәрсәгәдер инде максатчан әзерли, белем алырга. Бала тиешле, җитди, кирәкле эшкә килүен белергә тиеш. Шул уңайдан ул инде формадан. Безнең хәзер мәктәпләрдә формалар кертелә, формалар бар. Менә авыл мәктәпләрендә ул әле элекке алъяпкычлар, күлмәк алъяпкычлар, шундый форма кияләр, калганнары Алар инде бигрәк матур. Бу мәсьәләне шулай ук менә хәзер ул Казанда безнең бөтен мәктәпләрдә дисәк тә бар формалар. Моны шулай ук һәрбер мәктәп үзе хәл итә. Монда аңлашыла, социаль тигезлек турында да бара, ләкин бу балаларны шикләмиме? Мәсәлән, бөтенсендә бер төрле киендереп йөрү, аларны бер калыпка гына салып, ниндидер теге инкубатор кебек күрсәтмиме? Ну, шул идея инде шул, теге социаль тигезлек булсын өчен. Минемчә, укытучыларның да формасы булырга тиеш. Чөнки без үрнәк күрсәтергә тиешбез. Тагын бер мөһим күтәреләсе мәсьәләләрнең берсе, ул инде балаларны аерым укытыргамы, монда гендер мәсьәләсе дә бар. Мәсәлән, Мөслим районында, Тукай урта мәктәбендә быелдан башлап балаларны аерачаклар. Кызлар аерым укытылачак, егетләр аерым. Альбин ханым, сез ике малайның әнисе буларак ничек уйлыйсыз? Аерым укырга тиешме балалар бергәме? Монда шулай ук уңай һәм тискәре якларны билгеләйсе иде. Миңа калса, алай иттереп малайларга, кызларга бүлү мәктәп чорыннан ул бердә дөрес түгел. Чөнки малайлар да, кызлар да үз яшьтәшләре белән аралашып үсергә тиешләр. Чөнки алар садикта шулай бер группа булып укыйлар. Монда инде мәктәпкә барып, менә сез малайлар гына укыйсыз, сез кызлар гына укыйсыз дип алай иттереп бүлү миңа калса бердә дөрес түгел ул. Ник дигәндә, алар бит инде үсәләр, алар бит инде үсә аралашалар. Ничек инде егетләр кызлар белән аралашырга тиеш, алар дус тату булырга тиеш. Шуңа күрә мин монда бөтенләй мәгънәсезлек дип аңлыйм мин аны. Бәлкем бардыр аның үзенең уңай яклары бардыр. Россиядә 500 белем бирү йорты, нәкъ менә әлеге система буенча эшли. Бәлкем ул дини яктан менә ничектер бардыр аның дини гаиләләргә уңайлыклар бардыр. Шул балалар мәктәпне бетергәч университетка бара, анда алар бергә укыйлар. Һәм шул балалар шуңа әзер түгел. Алар ничектер анары кыргыйланып калалардыр миңа калса. Ничектер теге беренче тапкыр теге ниндер күктән төшкән балалар кебек хис итәләрдер алар үзләрен. Чөнки алар шушы системадан төшеп калалар. Алай дип әйтә. Монда ике яклы карарга мөмкиндер, чөнки лицейлар бар безнең, аларның нәтиҗәләре шулай ук. Анда бит аралашу чаралары була, балалар белән аралашуны булдырырга, малайларны, кызларны, кичәләре аларның бит инде ул ярты гомерләре, көннәренең ничә проценты мәктәптә үтә. Шуңа күрә ул инде аларның төп кәсепләре бит инде уку, мәктәпкә йөрү. Мәсәлән, шушы гимназиягә җитәкче буларак килгәндә, мин үзем гендерлы укытуны кертү ягында идем, һәм бу уңайдан мин әти-әниләр белән эштә алып бардым, аңлату эшләре алып бардым. Ләкин кызганычка каршы мин әти-әниләргә бәлкем тиешле дәлил китерә алмаганмындыр. Алар каршы чыктылар, сезнең кебек каршы чыктылар.
Нигә уйладыгыз сез моны? Беләсезме, чөнки аның мин уңай якларында күрәм. Менә бу тәрбияви, әхлак ягыннан да кай вакытта дәрестәме, тәнәфестәме, кызларның кай вакытта тәртипләрен малайлар күрергә тиеш түгел, яки киресенчә малайларның тәртибен кызлар ничектер күрергә тиеш түгел. Аннан соң менә үз даирәдә генә булганда, бәлкем кызлар гына булганда, кызлар инде үзләрен ничектер иркенрәк хис итәләр, аралашуга да, киенү ягыннан да, әйме. Шулай ук егетләр, менә без бит инде военный училищелар бар, әйме, хәрби училищелар бар. Анда бит егетләр генә, шуңа карамастан, аларның бит кызларга каратан бернинди карашы үзгәрми. Мин монда уңайлыкларын бәлки күбрәк күрәм, һәм менә мөслим ягын мин яклыйм. Тагын бер пауза ясап, видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Biz быел ала бирсә, олы кызыбыз районына мәктәпкә 1-нче сыйныфка алып барачакбыз. Казанның 12-нче кызлар гимназиясенә ала бирсә. Бу гимназияга кергәндә ниндер авыр махсус катлаулы экзаменнар, инде сынаулар үткәрмәделәр. Ниндер җиңелчә тест булды, бала аңлыймы, әзрәк укый яза, саный беләме, предметларны таный беләме, ниндер сүрәтләү чараларын әйтә аламы, шундыйрак сөйләшү булды. Әзерлеккә килгәндә әнисе күбрәк шөгыльләнде. Олы кызыбыз районына мәктәпкә әзерләү буенча мин инде акчалата тәэмин итәргә тырыштым. Кайбер вакытта бергә дә бардык, киемнәр карарга, сайларга, кай вакытта гына күбрәк үзләре җөрделәр. Якынча бәя 15-20 меңгә. Әнисе белән сөйләштек, 20 мең тирәсе безнең әлеге вакытка шушы 1-нче сыйныфка керергә әзерлеккә китте. Мәктәпкә кергәч, җайлырак булсын өчен менә җәй көннәре лагерьларга, махсус балалар лагерьларына йөрдек. Шушы лагерьларда без кызыбызны баш эшләтеп, уйлап, шишәргә мәсьәләләрне сөйләргә, дөньяга карашын киңәйтергә тырыштык. Ятлатып түгел, ниндер менә ятла дип түгел, башны эшләтеп. Мозг эшләсен дип шундый лагерьларда йөртергә тырыштык. Мәктәпкә кергәч җайлырак булсын өчен дип. Мәктәп алды әзерләнүе, әлбәттә, ул аерым урын алып тора һәр бала өчен дә. Кайбер әти-әниләр безнең инде зарланырга да ярата, менә үй эшләрен күп бирәләр, ял итәргә вакытлары да җитми дип. Шулаймы бу дөрестән дә хәзер? Дөрес әйтеп үземә Шулай. Ял көннәренә гомумән бирергә ярамый иш. Каникулга Бигрәк тә җәйге Менә мин каникулларда. үземнең онык чыгымнан гына әйтәм. Ул 1-нче классны бетерде, быел 2-нче класска бара. Аларга бирделәр тапкыллар таблицасын өйрәнеп килергә, 9-га кадәр, 9 санына кадәр. Һәм дә инде анда тагын математик мәсьәләләр, мисаллар, укырга, язарга, анда китапның исемлеге бик зур. 1-нче класс баласына бу бик авыр. Кайсы безнең шәхеснең өстә утыручымы анда кем булып эшләсәк тә игә эш алып киткәне бар. Һәм әле мәктәпкә кергәндә дә таләпләр югары. Балалар барысында белеп керергә тиешме, анда инде укытырга кирәкме? Тиеш түгел бала мәктәпкә кергәндә. Ләкин таләпләр хәзер шулай. Бала мәктәпкә килгәндә иң беренче чиратта ул физик яктан һәм эмоциональ яктан әзер булырга тиеш. Ә инде укырга, язарга ул беренче сыйныфта өйрәнелә. Ләкин менә монда мәктәпкә яшькә әзерлек курслары бар. Менә монда да әле балаларны инде өйрәтәләр. Чынлыкта менә бу курсларга йөрүче балалар, алар инде парт артында утырга өйрәнеп киләләр һәм инде дәресне җиңел кабул итәләр. Шуңа күрә мәктәпкә әзерлек дигәндә, димәк, алдан менә шушылай баланы әзерләү Мәктәпкә килгәнче бала мәктәп белән танышырга гына тиеш, аның көндәлек режимы белән танышырга тиеш. Ә монда инде уку язу мәсьәләсе бөтенләй дә күз алдында тотылырга тиеш түгел. Андарысын бит мәктәпкә әзерләгәндә балага игътибарлылыкны аңлатырга Менә кирәк. шул психологик яктан әзерлек кирәк. Менә сезнеңчә, баланы мәктәпкә әзерләүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Таяну ноктасы иң әвәл әти белән әнинең җаваплылыгы. Иң әвәл мәктәп турында бер кайчан да негатив рәвештә өйдә сөйләргә ярамый. Мәктәпне һәр вакытта да балага күз алдына китертергә кирәк. Ул ниндидер белем учагы, анда ниндидер бер бик гадел, бик әйбәт, кайгыртучан
Укытучылар эшлейди. Һәм укытучыларга мәхәббәт уятырга Укытучыларга тиеш. Ансыз да бик мөһим. Бала укытучы белән укытучыларга гына түгел, аралашырга гомумән тиеш. мәктәпкә. Әйе. Гомумән. Бала мәктәпне Бар бит шундый яратырга гаиләләр, тиеш. мәсәлән, бар бит шундый гаиләләр. И ул мәктәп менә инде, и ул укытучы менә, үзе дә бер нәрсә дә белми ул. Шулай әйтеп куючылар да бар. Безнең мәктәпкә әзерлек балалар өчен һәм әти-әниләр өчен ул зур бәйрәм. Ниндер үзгәрешләр бар тик файдага гына булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.